Җомга кичә хәерле булсын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесенең атна информацион тапшыруын карарга чакырабыз. Бүгенге чыгарылышта да узып баручы көннәрнең кайбер яңалыклары белән таныштырырбыз. Россия геройлары укучыларга батырлык дәресләр үткәрде. Районыбызның иң өлкән кешесе Нурия Шайдуллина 101 яшьлек туган көнен каршы алды. Ветеран спортчылар Олимпия чемпионнары белән очрашты. Иң элек рәсми тема. Республика сәнәгать паркларында эшләүче компанияләр идарәчеләре кичә Саба районында эшлекле семинарда катнашты. Төп тема буларак сәнәгать парклары эше, бизнес моделе, концепцияләрен үстерү үзенчәлекләре, җир кишәрлеге сайлаганда хаталар булдырмау, җир кишәрлекләре һәм күчемсез милек объектларының техник экспертизасы, индустриаль парк төзелешенә җир кишәрлеген әзерләгәндә кадастрга караган мәсьәләләрне хәл итү сораулары каралды. Спикер буларак Татарстан Республикасы икътисад министрының беренче урынбасары, эшмәкәрлек үсеше департаменты директоры Наталья Кондратова һәм төрле идарәче компанияләр җитәкчеләре чыгыш ясады. Сегодня мы проводим мероприятие, посвященное развитию промышленных парков Республики Татарстан. На сегодняшний день их более 100. И как раз делимся опытом, успешные парки делятся опытом развития своих площадок для развития других, которые только планируют создавать промышленные парки, либо находятся в начальной стадии. Данное мероприятие мы планируем проводить в течение всего 2025 года. Это первое знакомительное, будет посвящено разным темам. Мы приглашали управляющие компании всех промышленных парков, всех районов. Поэтому около 50 человек участвует. Также участвует министерство, ведомства, которые заинтересованы, Министерство земельных имущественных отношений, БТИ, консалтинговые агентства, которые оказывают услуги, которые рассказывают, чем они занимаются. Семинарда катнашучылар эшлекле киңәшүдән соң гамәли өлештә Саба индустриаль парк резидентлары эшчәнлеге белән таныштылар. Башка темаларга күчәбез. Татарстанга 13-16 ноябрь көннәрендә 17 Россия герое килде һәм мәктәп лагерьларда булып батырлык дәресләр үткәрде. Алар Казан, Алексеевск, Орча, Биектау, Яшелүзән, Лаеш, Питрәч, Чистай һәм шул исәптән безнең Саба районында да булып, укучылар белән очраштылар, батырлык турында сөйләштеләр. Геройлар истәлеге вакытысы проекты кысаларында уздырылган бу чараның төп максаты балаларга чын тарихны төшендерү. Төрле төбәкләрдән килгән Россия геройлары арасында Дагестан Республикасыннан әлеге республиканың куркынычсызлык советы секретары Магомед Башилов, җүче сынаучы Олег Щепетков безнең Саба районында булдылар. Алар иң элек Икшемә кадет мәктәбендә башлангыч сыйныф укучылары белән очраштылар. Мәктәпнең музеенда, аннан соңрак зур залда югары сыйныф укучылары белән әңгәмә кордылар. Ике арадагы эшкерсез сөйләшүдә укучылар геройларга үзләрен кызыксындырган сораулар бирделәр, җаваплар ишеттеләр. Саба аграр көлиятендә кунакларны киң колач белән каршы алдылар. Көлияттә уку-укыту, яшәү-тору тәртипләре белән һәм шул ук вакытта әлеге йортның тарихы белән дә танышып уздылар. Геройларның батырлыгын китаплардан укыганга караганда, алар белән шушындый очрашулар кешеләрне бигрәк тә нык рухландыра. Яшь буын илнең геройларын һәм аның тарихын белеп үсәргә тиеш. Саба урта мәктәбенең зур залына укучылар шыгрым тулган. Алар бүген чын геройлар белән очраша, ныклап әзерләнгәннәр. Сәхнәдә мәктәп директоры үзе укытучылар белән патриотик җырлар башкара. Бу үзе үк соклангыч күренеш. Хәтта геройлар да җырны тын да алмый тыңладылар. Застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю, хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто штыки поднимался как одни, те, кто брал. Батырлык дәресләре һәр укучының күңеленә тирән уелып кала. Чөнки биредә һәр әйтелгән сүз йөрәктән йөрәккә күчә. Геройлар үзләренең батырлыклары, хис кичерешләре турында сөйлиләр һәм алар бу вакытта үзләре дә тагын бер мәртәбә нык дулкынлана. Красивая, процветающая республика, которую знает на мировом уровне. Буквально неделю назад БРИКС проходило заседание БРИКСа здесь, то есть весь мир узнал про Татарстан. Все красиво,
все так масштабно, все современно. Подтверждением это является даже вот эта школа, которая находится в поселке городского типа, современная школа, которую не в каждом городе можно встретить. Это все-таки, наверное, четкая такая позиция, выверенная позиция руководства республики. Именно воспитание подрастающего поколения. Это происходит в школах, это происходит в колледжах, это происходит в училищах. В республике этому уделяется огромное внимание, это все видно даже это невооруженным глазом. Очень много сегодня участников специальной военной операции из Республики Татарстан находятся на фронте. 6 героев Российской Федерации. Сегодня большая часть из них принимает участие. Они поехали по другим школам, по другим муниципальным образованиям. Нам повезло попасть именно сюда. Поэтому я хочу поблагодарить руководству района за такое гостеприимство, руководству школы, пожелать процветанию школе, району, республике. А когда мы все вместе, и у нас все хорошо, и наша страна будет могущественна и непобедима. Очень хорошие люди, очень хороший народ. Дети просто замечательные. Я посмотрел, я восхищен просто аж до слез. Это наше будущее. Соба районунан махсус хәрби операция зонасына тагын бер ярдәм чарасы күрелде. Кыр госпиталендә дәваланучылар өчен шушы көннәрдә мунча эшләп узатылды. Аның барлык уңайлыклары тудырылган һәм ул хәрбиләребезгә игелекле хезмәтен үтәр дигән ышанычта калабыз. Мондый мөмкинлек Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов теләктәшлеге белән башкарылды. Одна информацион программасын дәвам итәбез. Районыбызның иң өлкән кешесенә шушы көннәрдә 101 яшь тулды. Ул Шәмәрдән авылында гомер итүче Нурия әби Шәйдуллина. Гасыр чиген узса да әбекәй күзлексез күрә, хәтере дә яхшы, зихене дә шәп. Район җитәкчелеге аны чираттагы гомер бәйрәме белән котлады. Районыбызның иң өлкән кешесе Нурия әби Шәйдуллина. Ул Шәмәрдәндә яши. Аңа 101 яшь. Моннан бер ай элек өлкәннәр көнендә без аны бәйрәм белән тәбрикләп, 101 яшеңдә дә килербез әле дип киткән идек. Менә тагын очрашырга насип булды. Зур, иркен, бай йортта кызы Рәйсә апа тәрбиясендә яши ул. Нурия әбине 101 яше тулган көн белән тәбрикләргә Соба муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашат улы Ишниязов килде. Аның белән бергә Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев, районыбызның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова да бар. Нурия әбигә бүләк күчтәнәчләрне мулдан алып килгәннәр. Әби җитәкчеләр белән озак сөйләшеп утырды. Җырлап та бирде әле. Minutlarını sanap silerler etip Bölge olan minutlarını sanap silerler etip Нурия әби тумышы белән Йылыш авылыннан. Бик яшьли тормыш якасына ябыша ул. Иң элек авылда агент булып эшләй. Аны Измә авыл советына секретарь итеп билгелиләр. Тормыштагы яраткан кешесен нәкъ менә шушы авылда очрата. Заһидулла белән кавышкач, Шәмәрдәңдә яши башлыйлар. Ирем бик эшчән кеше иде. Бер генә минутта тик тормады. Үзе кисте, үзе текте, тегү машиналарында кулы белән төзәтә иде, дип сөйли әбекәй. Алар Заһидулла белән 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. 3 кызлары исән сау. Шәмәрдәндә яшәүче Ризада апа көн сайын бирегә килеп әнисен тәрбияләшә икән. Әтисе Заһидулланы да сагынып искә ала ул. Ой, бик тырыш кеше инде, бик әйбәт безнең үстерде, бик тәртиптә, бик строгостә шундый. Әле хәзерге вакытта да карап кына йөри. Эш эшләнгәнме, ятып тормыйбызмы? Менә дә шундый. Рәхәт, конечно, с удовольствием инде. Германда бик матур йырлыйлар ялар. Әнинең энесе бар, алар бөтенесе кайталар, бөтенесе бергә шундый матур итеп элекеге җырлар җырлыйлар ялар. Йылышка барадык, без анда сулар коеналар, балык тоталар, шундый бик күңелле иде менә. Әтибез безнең бик порядочный, бик шундый строгий кеше инде. Кыйнамыйдыр, нитми, кычкырмый, но әйткән нәрсәне эшләмәсәң, бер кая уйнарга чыкмыйсың инде бу. Biz bələkəydən şolay bulub üstük. Шулай. Bələkəydən. Əti minə gülab şeyib bitədir. Benim bilə öyrəngəngə kişi oxumaydı. Ananın pasudusu juğuna, ana pişirək tərinkədən aşsın kilməsə, juğu başıysın özün
Onsuz da dip etediri. Belekeyden. Әти шулай өйрәттин. Biz барган көнне Нурия әбинең хәле бик яхшы иде. Рәйсәсе дә, Резидасы да янында йөгереп кенә йөриләр. Ынык-чыгы Ленар да Казаннан кайтып җиткән. Эше җаваплы булуга да карамастан, әбисе өчен вакыт тапкан ул. Әби дә мировой кеше бит. Ни әйтсәң дә, бар кешегә дә үрнәк әби. Фикер сөреше, әйткән сүзе, җырлаган җыры күңелгә якын. Нурия әби бүгінгі күнде біздің үшін өрнек, пример, башқаларға да шушы стимул, yüzleşini тутырып, yüzін тияғына шығып кетіп, алдағы елларда шындай әбилер біздің бабайларыбыз, долгожительлеріміз көбірек болып тұрсын. Барлық біздің үлкенлерге, yüzleşini тутырышақларға, 80 яшьлек біздің үлкенлерімізге, 90 яшьлек үлкенлерімізге, аларға барысында исәнлек саулық, дөньяларыбыз инде бүгінгі күнде біздің қарап тұра тұрған нидер көңілләргә тынычлык бирә торган ул безнең өлкән кешеләребез. Алар исән сау булып торсыннар, безнең инде күңелебез була. Алар исән сау булсалар, безне сөендереп торсалар, тагын бер теләк инде дөньяларыбыздан тынычланып китеп, бөтен дөньяларыбыз бергә күмәкләшеп, бер команда булып яшәрбез дип өлкәннәр белән өметтә калабыз. Ходай биргән гомерендә якты дөньяны күреп, үз аякларында йөреп, кызлары, ынык-ыныкчыклары янәшәсендә озак яшәсен иде әле әбиебез. Чыгарылышыбызны спорт яңалыклары белән дәвам итәрбез. Соба Арена спорт мәктәбендә районыбыз спорт ветераннары, Олимпия уеннары чемпионнары һәм призерлары Наилә Гыйләҗева һәм Александр Плюшкин белән очрашты. Чарадан Диләрә Нигъмәтова хәбәре. Очрашу тантаналы шартларда башланып китте. Иң элек Олимпия уеннары чемпионнары һәм призерлары Соба Арена спорт мәктәбенең спорт түгәрәкләре белән таныштылар. Теннис һәм фехтование барган тренировкада булдылар. Алар балалар белән горурланганнарын белдерделәр һәм аларга уңышлар теләделәр. Мы приехали узнать и поговорить, пообщаться с ветеранами спорта, посмотреть, насколько люди занимаются спортом, люди старшего поколения. Мы, вот, Союз ветеранов спорта, считаем, что это очень важная третья ступень, чтобы люди могли себя поддерживать. Мы в этой жизни все друг другу нужны. И все эти даже спортсмены, и не обязательно спортсмены, чтобы занимались спортом. Была какая-то поддержка даже своему здоровью. Я знаю, что спортсмены ваши участвуют на соревнованиях. Это еще плюс, и большое им спасибо, что они хотят. Главная мотивация, чтобы была. Мы 2 года назад большой группой ветеранов спорта республики приезжали сюда, смотрели ваши все спортивные объекты. И вот сейчас я уже кое-что посмотрел и пообщался с людьми, которые занимаются ветеранским движением и просто спортом. Мне все очень нравится. Очень нравится. Я хочу просто пожелать жителям, администрации и всем тренерам, преподавателям по различным видам спорта успехов в работе в области физической культуры и спорта. Но нам приходится часто ездить по районам, смотреть, вот именно мы этим и занимаемся, смотреть, как ведется работа с ветеранами, какие им создаются условия. Если, допустим, в этих местах, где мы проверяем музеи спорта, уделяется, какое внимание уделяется. Вот с этой целью мы и к вам приехали тоже, посмотреть и познакомиться. Аннары Олимпия чемпионнары шахмат уеннары барган тренировкага кирделәр. Ветераннарга сәламәтлекне саклауның әһәмиятен аңлаттылар һәм дә шушы булган дуслыкны югалтмаска чакырдылар. Ветераннар спорты безнең районда бик югары дәрәҗәдә бара. Аларның уңышлары яхшы. Аннан соң инвалидлар арасында да бик көчле спортчылар инде безнең дөнья күләм чемпионатта катнашалар. Безнең команда инде тоже инвалидлар арасында республикада беренче урында бара инде. Россия күләм ярышларда чемпионнар булалар. Аларга бик зур рәхмәт, тырышалар, тренерлар көчле. Алга таба әңгәмә кайнар чәй өстәле янында дәвам итте. Сүз сәламәтлек һәм спорт турында барды. Хәзерге вакытта йөгерү, кар яуган инде пока без легкая атлетика белән шөгыльләнәбез. Тренерыбыз стадионда, спорт комплексларга керәбез, гимнастикалар, ниләр, пока шулар белән шөгыльләнеп торабыз. Шаңгадан кирип киттем дә инде мин, аннан соң шул йөгерүләр, җәйкене, хәзер кышкыны шаңгы, аннан соң шаңгыга игътибар бирәм инде мин. Аңанда шул вакытларны, рекордларны үзгәртәсе килә әле. Күңелдә төшмәй, тынычланырга иртәрәк шикелле. Бу очрашулар бик кирәк. Менә монда Олимпия чемпионнарының киңәшләре игътибарлап, аларга сокланып,
Алар нәрсе үзләре өстенә кичергән бит инде. Нинди авырлыклар, ничек түзгән, аны барьер аша чыккан, ничек тә шундый барьер булабрара, ничектер бәреп чыгасаң шуны, син үзенә китәсең аннары. Аларның киңәшләре бик яхшы, бик фикерләре яхшы булды. Әлеге очрашулар спорт ветераннарына бик тә кирәк. Аларга нык сәламәтлек телибез. Соба Арена спорт мәктәбендә районыбыз спортчылары шушы көннәрдә уңыш Республика физкультура спорт җәмгыяте кубогына бадминтон һәм өстәл теннисы ярышларында көч сынашты. Халыкны спорт һәм физик культура белән шөгыльләнүгә чакыру, аларның санын тагын да арттыру максатыннан Урожай физкультура һәм спорт җәмгыяте республика беренчелеге һәм республика чемпионаты үткәреп килде. Дөрестән дә, әлеге җәмгыять авыл җирлекләрендә спортның үстерүгә зур өлеш кертә. Узган атна ахырында Соба Арена спорт мәктәбендә бадминтон һәм өстәл теннисы буенча Урожай физкультура һәм спорт җәмгыяте кубогына республика ярышлары булып узды. Безнең максат, безнең спортчыларның Россия күләмендә үтә торган ярышларга әзерлеген арттыру һәм андагы нәтиҗәләрне яхшырту. Шуңа күрә менә шушы форматта да эшлибез һәм Саба җирлегендә үткәрүнең сәбәбе монда иң яхшы база, монда иң әзерләнгән спортчылар. Шуңа күрә республиканың башка районнан килгән спортчылар да шушы базаны күреп, шушындагы спортчылар белән көч сынарсын һәм үзләренең осталыгын арттырсын дигән теләк белән эшләнә. Республика рәисе фәрманы белән 2024 елдан 2028 елга кадәр эшли торган программа төзелде. Шул исәптән республика күләмендә спорт ярышлары да артты. Собада узган ярышларның да нәтиҗәсе куанычлы. Өстәл теннисы буенча ир-егетләр арасында беренче урында Хаям Исмагилов, икенче урында Павел Галанов, өченче урында Фаил Шафигуллин, Алмаз Гарипов. Хатын-кызлар арасында беренче урында Динара Исмаилова, икенче урында Камиля Шигапова, өченче урында Екатерина Ищенко, Галина Гараватченко. Бадминтон ярышларында ир-егетләр арасында Ильяс Шигабиев, Булат Мәүләтов, Марат Загидуллин, Булат Зәйниевларга тиңнәр булмады. Хатын-кызлар арасында беренче урында Әдилә Каюмова, икенче урында Илзия Бакирова, өченче урында Айгөл Зәйниева, Лилия Әхмәтшина. Республика муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасы дәвам итә. Чираттагы ярыш бильярд уены Соба җирлегендә узды. Республиканың муниципаль районнары җитәкчеләре арасында спартакиада ярышлары дәвам итә. Бильярд спорты безнең Соба районының Сабантуй спорт комплексында үтте. Ярышлар дәртле җырмың белән башланып китте. Аннары катнашучыларны уеннарның тәртибе белән баш хөкемдар Ленар Галлямов таныштырды. Ярышларда муниципаль район башлыклары, аларның урынбасарлары һәм башкарма комитет җитәкчеләре катнаша. Ярышлар 2 көн барды. Беренче көнне ярышларда катнашучылар арасында Ерак Чүпрәледән, Баулыдан, Чирмешәннән барысы 15 районнан җитәкче килгән иде. Беренче көнгә нәтиҗәләргә килгәндә, 3нче урында Кайбыштан Альберт Рахматуллин, 2нче урында Чирмешәннән Рамил Айбатов, 1нче урында Мөслимнән Альберт Хужин. Ярышлар 2нче көнне 17 җитәкчене үзенә җыйды. Алар арасында беренче урынны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, 2нче урынны Мамадыштан Ришат Самигуллин, 3нче урынны Балташтан Наил Сабирҗановлар яулады. Ярышлар тәмам. Барда канәгать. Баш хөкемдар Ленар Галлямовны тыңлыйк. Бу ярышлар инде бильярд буенча 3нче ел рәттән бара һәм һәр ел әйбәтләнгәннән әйбәтләнә бара. Әзерлекләр дә безнең уенчылар уже аерым тренировкалар алып килә, күренеп тора. Киләсе язмабыз реклама хокукында булыр. Параллель старайся наделить. Качественное образование должно быть доступно каждому человеку. В многопрофильном учебном центре есть все возможности получить новые знания. В нем доступны более 200 учебных программ профессиональной подготовки, дополнительного образования и повышения квалификации. Про нас очень многие уже знают. Это соседние районы Сабинские, Малмыш, Мамадыш. Также к нам приезжают с Сарска, даже бывает с города Казани. У нас основные курсы – это парикмахеры, они обучаются около 3 месяцев, бухгалтера, швеи, массажисты. Очень популярны курсы у нас герудотерапии и хиджама. Сейчас очень модно заниматься герудотерапией и хиджамой. Во-первых, для здоровья. Во-вторых, сейчас уже люди к этому, у нас этот курс приходит вообще с Арабских Эмиратов. И сейчас люди приходят именно на эти курсы. Во время бесплатной консультации сотрудники организации всегда готовы рассказать вам об учебных программах, о формате обучения, получаемых документах, а также о форме оплаты. Цены очень низкие.
Есть рассрочка платежа. Есть у нас вечерние группы, также у нас есть субботние и воскресные группы. В учебном центре доступны более 50 курсов по разным направлениям. Выбрав курс, не нужно бояться о том, что нужно будет покупать дорогостоящее оборудование и материал. Все необходимое выдается на месте. Все оборудование предоставляется. Для швей предоставляем швейные машины, оверлок, нитки. Вы с собой приносите ткань и сами уже что хотите, то и шьете. Также мы предоставляем для бухгалтеров компьютеры. Сейчас я вам покажу. Также вот все оборудование у нас предоставляются, компьютеры. Программы у нас новые. Для каждой группы программа выдается новая. На обучении парикмахеров у нас студенты обучаются на стрижке, мужские, женские, также на покраске, мелировании, и все мы выдаем им бесплатно. Краски у нас профессиональные, шампунь у нас профессиональные, машинки, фен, ничего с собой не надо покупать. Все мы предоставляем. Индивидуальный подход к каждому ученику позволяет достичь отличных результатов. В многопрофильном учебном центре абсолютно каждый может бесплатно получить услуги парикмахера, маникюра, наращивания ресниц. Для этого нужно всего лишь предварительно записаться в качестве модели. Приглашаем вас в многопрофильный учебный центр, который находится в городе Кокмар, улица Почтовая, 10. Вы можете здесь получить свою профессию. Младшие воспитатели, младшая медсестра по уходу за больными, массажисты, парикмахеры, бухгалтера. Также можете отучиться на швею, гирудотерапии, хиджаму. Очень много различных курсов. Приглашаем вас. Одна информацион программасында бүген шундай хәбәрләр иде, алдагы көннәрдә бары яхшы яңалыклар гына алып килсен дигән теләктә калабыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Тыныч яллар сезгә.